Илебездә спиртлы эчемлек кулланучылар кими. Халыкара сәламәтлек саклау оешмасы күрсәткечләренә ышансак, соңгы 15 ел эчендә эчүчеләр саны 2 тапкырга кимегән. Чынбарлыкта хәлләр ничек? Саннар дөреслеккә туры киләме? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов, исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иң элек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Килешмәсәгез, алдагы яңгыраган фикергә кызыл төймәсен басасыз, яшел килешү билгесе һәм ак ул нейтралитет билгесе. Дөрестән дә саннар каткыч һәм монда ышаныргамы, юкмы дип кешеләр баш вата. Сез ничек уйлыйсыз? Бу реаль күренешме, Искәндәр әфәнде? Әлбәттә реаль түгел. Әгәр дә карыйсың икән статистиканы, бер яктан әйтәләр, анда министр әйтә, 2 тапкыр азрак эшә башлаганбыз, шатланалар. Икенче яктан карыйсың, нидә тегендә күрсәтелгән, икенче саннар әйтеп тора, 47% аракы илдә сатылган. Спиртлы эчемлекләр, алар ялган, фальсификат дип әйтеп торалар, Димәк, алар бит инде контрольдә тотылмый дигән сүз менә монысы. Безнең югарыдагыларга бирелә шундый саннар гына. Алар рәсми саннар, кибетләр аша узган аракы, ЕГАИС аша узган аракылар гына. ЕГАИС системасы бөтен һәр шешә аракыны санап тора. Әмма икенче ягы бар, Кеше ишетә, бары тик ишетергә теләгәнлегенә. Бүген ишетергә теләделәр ил ойный дигән сүзне, югарыдагылар. Һәм алар шуны ишеттеләр дә ләктереп алдылар. Хәзер шуны журналистлар ләктереп алдылар. Ил ойный дигән. Ойну дигән әйбер бар әзрәк кенә. Авыл җирендә менә ойну, эшәсе кешеләр үлеп беттеләр, хәзер инде аек кешеләр күбрәк мәсәлән. Зөлфәт әфәнде, килешәсезме? Ышанмыйм дигәннән генә әйтәсем килә минем. Безнең бит хәзер уртача яшәү гомер озынлыгы да озынайды бит. Шушы 10 ел белән чагыштырганда, әгәр дә безнең сәламәтлек саклау министрлыгы әйтә икән, хәмер куллану кимегән дип әйбит. Моның дөрестлек икәнне ышанырга мөмкин. Яшәү, уртача яшәү озынлыгы арттыр әсәйлеләрне. Күп төрле программаларда алып баралар, шул исәптән мәсәлән, алкогольне чикләү, аннары акциз маркаларны куллану. Раил, ничек уйлыйсыз, әлеге хезмәт дип әйтик инде, әлеге эшләр нәтиҗәсен бирәме шулай ук? Беренчедән шуны әйтеп китәсем килә, килешәсем килә. Менә үземнең фикерем буенча да, аннары статистика буенча да карасак бит инде эчүчеләр саны кимемәде. Ләкин монда әйтергә кирәк бер плюс ягы бар. Хәзерге яшьләр дә, менә бәлки Зөлфәр дә моны дәлилләр, эшу культурасы һәм матурайды. Хәзер менә бер вакытта да сабан туйларны карагыз. Туйларны карагыз. Кеше, яшьләр дә шулай ук, өлкән кешеләр дә эчә белеп эчә. Менә белеп матур әйберләр. Менә мәсәлән хатын әйтә, мин вино эчәм ди, ире әйтә, мин тоже вино эчәм ди. Шуңа күрә ниндидер матур культура бар хәзер. Бу инде ничектер менә яшәеш торышына да, сәламәтлек ягыннан да караганда, менә моның плюсы бар. Инде сез әйткән сорауга менә тукталып киткәндә, әлбәттә моның роле бик зур. Уннан унга кадәр сату кимеде, бу әлбәттә инде эчүчеләр санының ничәдер процентын алып ташлый. Менә без әле хәзер закон керергә тиеш, Алла бирсә, барсы да килеп чыкса инде дәүләт думасында Мәскәүдә, ул инде 21 яшькә хәтле балаларга, кешеләргә дип әйтик, яшьләргә дип әйтик, гомумән аракының менә 16%-тан артык алкоголь булса эчемлектә, шуны сату тыелачак. Без әлеге теманы күтәргән идек. Татарстанда хәлләр ничек икән? Башка регионнар белән чагыштырганда, безнекеләр күбрәк эчәме, әллә азрак эчәме? Мин теманы әзрәк кенә Раил әфәндәдән дәвам итим әле. Эчүчеләр саны кимеде дигән очракта һәм эчү кимеде дигән очракта да монда шундый әйбер башланды. Эчүчеләрнең саны яшәрә бара. Олырак кешеләр ташлый баралар, яшәрәкләр эчә баралар һәм сыра бик күп кулланыла. Бүгенге көндә сыра иң куркыныч эчемлекләрнең берсе. Шуннан башлана. Яшь кеше беренче тапкыр сыра эчә, әгәр дә син беренче менә шул 13-14 яшьлек малайга беренче эчеп караган вакытында аракы бирсәң, ул аны бүтән авызына да алмый, чөнки ул аракы иде, Сыра нәрсә, җиңел сыра гына ичү диләр дә, шуннан алкашлыкка чыгу дигән процесс башлана. Шуңа күрә бүгенге көндә сыра күп ясала илдә, ул һәм күбрәк кулланыла башлады. Эшүнең дәрәҗәсе кимеми, культура дигәндә, эшу культурасы дигәндә, бу гомумән безнең халыкка туры килә торган әйбер түгел. Эшүнең культурасы юк. Эшу бар яки юк. Ул шундый әйбер. Хәзер кешеләр аяк астына ятып эшмиләр күбрәк. Менә аяк астында егылып ятмыйлар, кеше егылып ята. Юк, культура түгел ул. Беләсезме, элек аракы кыйбат иде, бик кыйбат санала иде, Әйтик 5 сум 30 тиен заманны булган, Ул вакытта без әле белмибез. Әмма әбинең пенсиясын хәтерлим, ул вакытта 12 сум иде. Менә 2 ярты аракылык пенсия алганда кешеләр, ул вакытта чынлап та аракы зур нигъмәт саналган, ул вакытта кеше күргәндә эчеп калырга тырышкан һәм әлбәттә егылган, әлбәттә күренгән егылып яткан кеше. Хәзер аракы орзан.
аны теләсә кем кибеткә керә, теләсә кайсы вакытта ала. Шулык сыра да арзан. Күрмәгәндәй эшми. Шулык сыра да арзан. Һәм күрсәткечләр буенча Сөткә караганда сыра арзан. Сөткә караганда арзан. Россиядә барыбер башка илләр белән чагыштырганда, менә монда әйтәләр, Россия эше күпләп эше дип, нәкъ менә сыра эшу буенча безнең ил 17нче баскычта бара икән, әлеге күрсәткеч буенча. Аракы шу һәм спиртлы эчемлекләр бер кешегә елына куелган микъдар буенча без 5-леккә һәм 6-лыкка керәбез анда. Ләкин беренче түгел. Татарстанда хәлне ачыкламадык. Ниндирәк соннар һәм ниндирәк вазгыять бүген безнең республикада? Бүгенге көндә официаль статистикага килгәндә, менә безнең наркодиспансерда инде республика буенча 28 меңгә якын кеше учетта тора. Ләкин монда әйтергә кирәк, шәхси клиникаларда дәваланган кешеләр керми бу санга. Һәм алар бер кая да отчет бирми. Шуңа күрә чын дөрестлек санны без белә алмыйбыз, кызганычка каршы. Ә менә официаль статистика буенча 28 меңнән артык кеше. Бу кимегән дигән буенча гына түгел бит. Бу алкоголь буенча 28 мең. Бу кимеде дигән сүзме, әллә арты дигән сүзме? Ел сайын 1-2% кими бара. Димәк, эшчеләр саны азая сезнең күрсәткеч буенча һәм сез моның белән күпмедер дәрәҗәдә килешәсез. Күпмедер дәрәҗәдә килешәм, әйе. Ләкин менә ни өчен кими икәнен учеттан төшергән сәбәпләрне караганда, 3 меңгә якын кеше ел сайын төшереп барабыз менә учеттан, аның 1 меңнән артыгы гына хәле яхшырып төшерәбез, улучшение белән дип әйтик инде төшерәбез. Ә калганнары инде яки алар югалалар безнең күз алдыннан, яки алар ничек дип әйтим, диспансер наблюдениедан баш тарталар. Нинди кешеләр сезгә эләгәләр? Ничек инде? Нинди кешеләр? Үз теләге, иң беренче үз теләге булган кешеләр. Без хәзер үз теләге булмак. Ташларга дигән инде. Әйе, ташларга дигән үз теләге булган кеше. Чөнки кеше теләк белдермәсә, без анарга рына да алмыйбыз. Хәзер шундый законнар. Дөрестән дә шулай. Һәм хәзер күпләр әйтә, менә шу культурасы үзгәрде, кемнәрдә сәламәт яшәү рәвеше алып бара дип, мәҗлесләрдә күбесенчә эчмиләр дип. Гомәр әфәнде, ничек уйлыйсыз, менә бу очракта әлеге факторлар да күпмедер дәрәҗәдә эшенең кимүенә китергәнме? Әллә инде монда шулай ук соннар арасында ниндер буталчык һәм ышанмаучанлык булырга тиешме? Бу программалар, законнар, алар үзләре буенча дөрес яшьләнә. Балалар, яшүсмерләргә юлны ябырга шул аракыга. Ләкин эчә торган кешеләр әзәйми. Аның күбесе үлеп тора. Бик нык эчә торган. Күбесе менә килмиләр шулай. Безнең психиатрия законы буенча үз теләге белән генә булырга тиеш. Шуның өчен бу статистика приблизительно гына күрсәтә ул, дөрес сыйфатлар түгел. Моны дөрес итеп карасак, аның карга кирәк. Ни өчен кеше килми? Алар бит ни өчен килми дәваланырга? Водительские права бетә, эшкә керә алмый, аңарга ни булса да бер ярлык бәйлеп ясап куялар. Шуның өчен кешеләр барырга теләми анда. Ул пациентлар, ул алкоголиклар күп. Бик күп. Һәм монда алкоголизм авыруына дучар булучылар кемнәр алар? Кемнәр бүген әлеге ширдән интегә? Аннан соң берәйбер Менә әйткәндән генә шундый гына әйтәсем килә, димәк, әйтәсез бит үзегез үз теләге белән килгән кеше дип. Димәк, безнең хөкүмәт бер яктан булыша да, икенче яктан ярлык куеп, аңа киләчәктә эшкә урнашу мөмкинлегеннән мәхрүм итә. Бу булышу түгел бит инде бу очракта. Бәлки шулайдыр да, килешәсез. Була учетка куя һәм сиңа каратап бирәләр дә бетте. Ул күпмедер вакыттан юк, аны күпмедер вакыттан алырга була, аны яңадан комиссия узарга була, анысы бар аның, әйеме? Аннан гына да түгел. Менә хөкүмәтнең ярдәме дигән өлеше бар, әйеме? Бүген кешеләрнең мөмкинчелекләре артты, эшмәкәрлек белән шөгыльләнергә һәм башка әйберләр. Татар халкын үзегез беләсез, безнең халыкта бар бераз гына көнчелек, күршенеке әйбәт икән, минеке әйбәтрәк булырга тиеш дигән әйбер, әйеме? Һәм менә шушы әйбер дә Татарстанда чынлап та әзрәк ташлау, аракы әзрәк эшәләр, күпкә әзрәк эшәләр икәнен күрәм мин. Чөнки эшләргә мөмкинчелекләр бар. Менә авыл җирендә эшләргә, бизнес алып барырга, андан индидер мал туар асрап кына да эшкән кешенең бармы бит эше. Шуңа күрә ташлау дигән әйбер бар. Әтеге эшә торганы чынлап та үлеп бара, яңасы үсә тора аның урынына. Шуңа күрә аларның инде мөмкинлекләр арткан саен, күршеләр байыган саен, теге кешеләр дә айный башлый. Әкрен-әкрен генә менә шушы татарның үзенчәлеге бар. Ул үзен-үзе дәвалый торган өлеше бар аның. Менә шушы әйбер белән, шушы әйбер дә яхшы. Әгәр дә кешеләргә эшләргә мөмкинлек бирәсең икән, ул эшеп ятмый. Кеше гаҗизлектән эшә, мискинлектән эшә күп очракта. Һәм күп очракта әле Россия турында, безнең ил турында бигрәк тә бит стереотиплар яшәп килә. Чит илләрдән ничегрәк карыйлар икән моңа? Искәндәр, менә барыбер бит инде шундыйрак фикер яши, Россия дигәч, монда инде безнең салкын булган шартларда күбесе эшәләр һәм шундыйрак тормышта көне-төне кемдер эше бирә дигәнрәк фикер. Хәзер үзгәрдеме бу фикер? Һәм әлбәттә инде туристлар да килә, мәсәлән, шул Төркияләргә баралар. Һәм анда да әлбәттә
инде all inclusive булса, гадәттә бар янында нәкъ менә безнең ил вәкилләре дигән. Берникадәр ситуация үзгәрдеме һәм хәзер ничек карыйлар безнең илдәгеләргә? Менә мин үзем Төркиядә яшим. Анда инде әлбәттә Россиядә күп эшләр дип уйлыйлар. Күрше генә Финляндиягә да барып кайтканнан соң, Финляндиядә алар үзләре дә күп эшә. Алар эшә генә түгел, алар эшеп күрсәтә. Бик күп итеп. Алар фикеренчә дә барыбер Россия ничектер алардан да күбрәк эшкән дигән фикердә. Барыбер ул стереотип бар һәм ул яши. Бит заманында, элек заманында, мәсәлән, патша вакытында Россия эшу буенча Норвегияны әзрәк эшкән, Россия караганда, Европа илләре арасында. Инде менә ул бит инде эшүчелек культурасы күбрәк Совет чорында кергән дип. Бу Россия турындагы фикер, Татарстан турындагы түгел. Безнең Татарстан ул элек бит милли регион булып саналды. Бездә менә дин мәсьәләләре, әби-бабай тәрбиясе гомумән кичкенәдән балаларга килде. Менә шушы мөнәсәбәтләр, менә шушы тәэсир ул хәзерге вакытта минемчә инде менә шушы китерер дип уйлыйм эшүнең киметүенә. Чөнки дин мәсьәләсе, менә безнең хәзерге вакытта мәчетләрне карагыз. Казан шәһәрендә генә 80-нән артык мәчет. Менә җомга көнне барсаң, бөтен мәчет тулы. Димәк, менә күбесе ниндиләр анда? Яшьләр йөри хәзер. Яшьләр мәчеткә дә җөреп, шул вакытта эшчә дип әйтәм инде, аракы, алкогольны. Алар үзләренә бәреп бүтәнчә тәэсир ясый. Шуңа күрә менә бу дин мәсьәләсе, милли регион мәсьәләсе, әгәр без статистикага килсәк, башка регионнар белән чагыштырсак, ул әлбәттә инде безнең Татарстаныбызда ул фикер туды. Мәчетләребез шундый күп спирт заводларыбызда ким түгел. Юк, бу моментта ансы да бар. Ишмәсәң, теләгән кеше безнең татарда шундый әйбер бар име, мәчет булган җирдә эчмәгез, мәчет булган җирдә тәмәке кашып балачакта әйтәләр иде, име тартмагыз. Ул мәчет нигезе шунда тәмәке тарткансыз, кашып тарткансыз кабахәтләр дип безне сүгәләр иде, име ни вакытларында име. Ул әйберләр менә мәчет авылда мәчетнең булуы күпмедер кешене тотып тора. Ишүдән әкрен генә ул безнең традициябызда бар. Аның мулласы да булмасын, өстендә ае булсын, шул килештера күп авылларда. Тагын эшчелекне нәрсә киметә бездә? Без бу хакта рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяны нуктасы тапшыру һәм без бүген эшүчелек темасын күтәрдек. Туры киләме соннар менә Россиядә эшүчеләр саны 2 тапкырга кимеде дип сөйлиләр. Мәсәлән, шул 2003 һәм 2016 елларны алсак. Монда төрле фикерләр яңгырады, ләкин тагын бер мәсьәлә бар. Ул да булса, хәзер бик популярлашып китте безнең көмешкә куу дигән момент дип әйтик инде. Зөлфәт әфәнде, ничек беләсез? Менә бу нидән әйтәм мин бит. Менә сәламәтлек саклау министры әйткән фикер дип әйтәсең бит инде бит. Бармысың, менә эшүчеләр саны кимеде, алкоголь сату саны кимеде дип безнең дәүләтнең киресенчә шатланган түгел, ә менә эх дип әйткән сүзләре. Бармы андый сүзләр? Моны әлбәттә дәүләттән сорарга кирәк. Барандай бер көмешкә дә куалар. Бүгенге көндә һәм мин моны начар димәс идем. Моны закон тарафыннан тыймаганнар, дөрестән дә. Ләкин бу статистикага керми бит. Бәлки хәзер күбесе шуңа күчкән. Бер кызык әйбер, әлбәттә дәүләт әгәр дә кешеләр халык азрак эшә икән, дәүләт көенә генә сөенмәй әле күп очракта. Чөнки аракыдан иң зур табышларның акцизлардан, аракы акцизыннан иң зур табышларның берсе керә бюджетка, әйеме? Бу әйбер. Һәм шулар хисабына тагын нәрсәләрдә терезелә, күмнәрдер нәрсәдер урлый ала, нәрсәдер эшли ала дигәндәй, файдасы да бар, бөтен якка да файдасы бар әйтик, әйеме? Шуңа күрә бу казнага акча керү дигән сүз. Теге менә иң күп эшүчеләр дигәннән искә төште. Беләсезме, иң күп эшүчеләр кем? Җан башыннан эстоннар икән, иң күп эшүчеләр. Юк, эстоннар булып чыкты. Менә мин күрдем, әйеме? Узган елгы күрсәткечләр буенча беренче урында Беларусь, 2дә Украина, 3дә Эстония, 4дә Чехия, 5дә Литва һәм 6нчы урында Россия. Бу 2018 елгы күрсәткечләр. Бу да статистика. Аны стереотипларны карасак, чит илгә чыксагыз, Германия, Англия бик катышкы шишәләр. Бик катышкы шишәләр. Һәм шул сыраны да, мәсәлән, сыраны да эчәләр. Нык аракыны да эчәләр. Маймыл булып сикерәләр дә, катышкы итеп эчәләр. Бөтен илләрдә бар инде анда эчә торган кешеләр. Аларның үзенең халкыннан килә ул. Эчә торган кешеләр арасында үскән балалар да айнык җыри торганнар бар. Монда чит илләр алар үзләренә җиңелрәк була. Россияны шулай иттереп мәхрүм итү. Алар эчәләр, аюлар белән биеп җириләр дип
үзләрен күрмиләр. Демәк, бу махсус эшләнгән эштер. Дөрестән дә узган елда дөнья чемпионатына килгән җанатарлар һәр кайсы да инде, мәсәлән, шул ук сыра шу буенча алар инде төрледән төрле рекордлар куеп киттеләр монда, һәм алар аптырадылар. Сездә безгә караганда 10 тапкыр очсызракка саталар икән әлеге сыраларны дип. Менә бу да безнең бер сәбәп түгелме? Ул да сәбәп, аннан соң Скандинавия илләрендә шундый әйбер бар. Шундый әйбер бар, әйеме? Анда кайбер илләрдә аракыны махсус кибетләрдә генә саталар. Бездәге шикелле ипи кибетендә дә, ит кибетендә дә, бөтен җирдә дә аракы сатылмый, әйеме? Һәм моны Саба районында ясый башлаганнар иде. Хәрәм кибетләре. Хәрәм кибетләрендә генә сатылырга тиеш дигән әйбер. Мин аны Сабада булгач, инде бөтен республикага таралыр дип өметләнгән идем. Бу бик файдалы әйбер. Беләсезме? Менә хәрәм кибете. Мин бит инде теге әзрәк дин тоткан кеше буларак, бу кибеткә махсус кирдем, әйеме? Үзем керәм, үзем уялам, кешеләрсә уйлар дигәнрәк әйбер бар, әйеме? Менә шушы әйбердә тотып торыр иде дип уйлыйм мин. Аннан соң кеше ипигә чыккан вакытта да аракы һәм сыра күреп тиз генә сатып алмый, әйеме? Сөткә барган җирдән дә аракы аласың. Эй, нәрсәгә дигән шикелле, менә кеше тота да алып кайта. Ипигә генә киткән иде, бер кулында ипи. Мин аңлыйм, әгәр мин синең фикереңне аңлыйм. Син әйтәсең килә, менә Татарстан буенча әгәр дә шушы әйбер кертелсә, димәк, нәкъ менә шушы хәрәм дигән кибетләрдә генә сатыла торган булса. Ләкин мин аңларым, әгәр дә анда очсызрак булса, безнең җитештерелгән аракы шуны гыйме? Юк, очсызрак түгел ул. Мин килешерим. Кешенең сайлау мөмкинлеге булырга тиеш. Әле тарихта күрсәтә безгә, тарихта күрсәтә шикләүләр бу очракта булышмый дип. Алмас, очсызландыру кирәкми. Беренче башта улай бергә әйтим мин. Кыйммәтләндерү кирәк. Юк, шул кыйммәтрәк була икән, шул ук очсызрак ниндидер сыйфатсыз, начар остан кулган әйберне ала башлаячаклар. Республикада тагын ничегрәк икән хәлләр? Әйдәгез әле Кукмара районындагы хәзрәтнең видеоязмасын карап алыйк. Кукмара районының Ашбүҗи авылы бүгенге көндә районыбыз күләмендә һәм республика күләмендә аек тормыш алып баручы авылларның берсе буларак билгеле. Аллаһка шөкер, авылларыбызның кибетләрендә дә хәмер сатылмый, арак сатылмый. Моңа ничек ирешелде дигәндә, моннан бер 10-12 ел элек авылыбыз халкы шушы дин белемнәрен алганнан соң, мәчеткә йөрүчеләр саны артканнан соң, инде аракы эчми башладылар. Һәм эшмәкәрләргә дә бу инде файда китермәгәнлектән алар кибетләрдән аракы сатуны үзләреннән үзләре битерделәр. Монда төрле әлбәттә караш булырга мөмкин. Дөрестән дә безнең тарих белән шикләүләр бер вакытта да инде уңай гына мисалларга китерми дип. Шул Кору законына да кертеп карадылар. Башка төрле шикләүләрендә бу инде башка икенче төрле бөтенләй проблемаларга китерергә мөмкин. Менә әгәр дә мәсәлән шул ук без инде сөйләштек 21 яшькә кадәр сату дигәннәрендә шул ук мәсәлән теге территориаль мәсьәләләрендә дә ниндирәк тагын профилактик чаралар алып барырга була һәм законнар нигезендә ниндирәк үзгәрешләр кертергә. Менә мин информацион хәзерге битен безнең Россиябызда, Татарстаныбызда бик алга китте. СМИ ягыннан да. Менә минемчә, минем фикерем шушында әйтәсем килә. Менә шушы эшкән кешеләрне, әйтик, ул нинди авыруларга китерә. Менә шуларны без күбрәк күрсәтсәк, социаль челтәрләрдә, интернетта, гомумән мәктәпләрдә шулар турында күбрәк сөйләшсәк, класс сәгатьләрендә сөйләсәк, менә бу әлбәттә инде менә нинди процентын эшүчеләр санының безнең балаларга тәрбия бирү өлкәсендә нинди роль уйнар дип әйтәсем килә. Менә шушы өлкәдә актив булырга кирәк. Һәрберебезгә. Һәрберебезнең социаль челтәребез бар. Без шуларны әгәр күрсәтсәк, нитсәк, шушы өлкәдә эшләсәк, ул әлбәттә инде кеше карап, бу нинди начар икән, бу менә шушындый тәэсиргә китерә икән дип, әлбәттә инде нидер проценты кеше эчмәсе иде. Кайбер районнарда да менә мисаллар бар, аерым мәсәлән җирлекләрдән башларга кирәктер бу эшне. Ничек уйлыйсыз? Шулпан ханым, менә ниндирәк тагын шулай гында монда профилактикадан тыш, менә мәсәлән кайбер авыллар әгәр дә мисал күрсәтеп, аннары киңрәк даирәләргә чыкса, бу реаль күренеш дип саныйсызмы? Реаль күренеш дип саныйм. Аннары профилактика турында гына да тагын бер-ике сүз әйтеп үтмәкче булам. Менә бүген профилактика үткәрдек тә, иртәгә инде саннарның кимегәнен көтәбез без. Бу алай бер кашан да барып чыкмый. Бу без алдагы көнгә карап профилактика чарасын үткәрәбез. Күбрәк балалар арасында үткәрәбез. Менә алар үсә төшкәчтен эчмәсеннәр, шушы юл белән китмәсеннәр дип. Менә шуны ничектер әйтеп, кешегә җиткезергә кирәк. Чөнки, ой, үткәрдең инде син кичә ул мероприятиеңне, ана бүген ишеп җыри тагын дип. Ишкән кеше ул ишәчәк инде. Ә менә әле хәмер ишеп карамаган кешеләр өчен. Авылларда менә шушылай Ашбүҗидагы шикелле эшләү реаль хәлме дигән әйбердән. Монда реаль дигән сүз дә яңгырады. Реаль түгел җәмәгать. Мин Урта Әләзән авылында моннан бер 10 еллар, 15 еллар элек үк күргән идем шундый әйбер. Бу Пенза өлкәсендә иң зур татар авылларының берсе. Анда ул вакытта 20 кибет бар иде. Берсендә дә аракы һәм тәмәке сатылмый. Мин әйтәм, җегетләр, сездә бөтенләй сатылмый мәлдә. Ул вакытта мин тәмәке тарта идем.
ішмейдім, тартайдым. Тәмәке бітінлей сатылмын мәлі. Бір жердегіне дей. Бір қошып, бір пішмақтағына, шунда орақысы, тәмәкісі бір пішмақтағына қошып. Бұл қой бір елерде шулай. Неше қойсын, Искәндер, мұна бұл керек ме? Бізде де кірту, шиклеу. Мәселен, қойадыр бір пішмақта, һәм қойадыр барып қына алкогольны алырға мүмкінлік тудыру біздің елде. Қарас, мен шулай әйтесім келем, мына акцизларны Зөлфәт айтып өтті. Акцизларны көтергәш, халық күмішке қуа башлайды. Менімше, бұл миф, шынки әйтек, мәселен, Түркияда алкоголь бәйлері бик зор. Хам ул инде анда элитар бір ішімлік итеп санала. Бар бірде кішілер қумай, шынки андай бір культура yok. Рәсәйдә бұл культура инде кіртілген, совет шырынан берле, бұл яшап келе, хам халық бар бір оны қуашақ. Телевизор экранларында да, мәселен, шулық башқа билбордларда да сыранға тыйдылар рекламаны, ләкин 0% алкогольсіз ішімлік деп, бары бір нендедір шитлетіп, ұту юлларын бұл көрәш принципиаль түгел. Менә дөнья чемпионатында шулай ук рекламасын күрсәттеләр. Безнең сыра рекламасы ул ясакланган. Ишәпсен алайса без дөнья чемпионаты вакытында аны Дөнья чемпионатын айырып карарга кирәктер. Монда, мәсәлән, шул ук дөнья чемпионатының рәсми спонсорлары һәм алар белән һәр даим инде хезмәттәшлек итү спонсорлары ул нәкъ менә сыра компанияләре. Шуңа күрә монда аларны бәлки айырым ниндидер даирә итеп карарга кирәктер. Без монда республика күләмендә һәм ил күләмендәге эшчелек турында сөйләшәбез. Әмма бу шулай итеп әйтсәк, ягъни спонсорлар яңадан да бу принципиаль булманы күрсәтә көрәшнең. Без әйтәбез, менә шул вакыттан соң без анда сыра сатмыйбыз, біз ішүлекке қаршы тұрабыз. Ама яңадан да рекламаны рөхсәт итәбез. Бұл бит инде алкогольсіз нейді рекламалы? Жоқ, алкогольлі. Безалкогольный деген реклама бара алдылар. Бұл безалкогольный деген сөз білен шулық сыраны рекламалайлар. Мен мұны Дәулет Думасы депутатларына да әйткәнім, тәқдим еткәнім бар. Башта рекламаны хәл итәргә кирәк. Сыра, менә язып қойылған пиво деп, әйеме? Кибет өстенә. Бу сүз язылырга тиеш түгел. Чөнки бу реклама. Юк, бу нәрсә сатылганын гына күрсәтә. Например, ит дип язып куелган, сөт дип язып куелган икән, бу анда сөт сатылуын, бу пиво дип язылган икән, монда сыра сатуын күрсәтелә ди. Ит дигән сүздә реклама, сөт дигән сүздә реклама, анда кеше кирсен өчен эшләнгән. Пиво дигән сүздә. Пивоны шуңа күрә алып ыргытырга кирәк рекламаны. Бездә бу бөтенләй инде чынга ашмаслык хыялдыр. Гомер әфәнде, эшчелекне киметүдә сезнеңчә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Бик озак программа булырга тиеш. Норвегия белән Швециядә яшүсмерләр бик күп эшә торган булган. Шуның өчен ул программа 20-30 елдан соң гына файдасы күренгән. Шуның өчен аны туктамыйча көн сайын еллар буе алып барга кирәк. Шуның өчен коллега дөрес әйтте. Аны бүген генә эшли башлагач пропаганданы иртәгә аның сыйфаты булып чыгарга мөмкин түгел. Ул гомер буе алып бара торган. Бер нәсел үткәч, яки икенче нәселдән соң гына килеп чыгаруның файдасы. Ләкин без аны безнең үзебезнең генә гомербез, моның бу гомер белән генә бетмәй бит. Безнең балаларыбыз, аныкларыбыз бар. Шуның өчен алар турында уйларга кирәк. Алмаз, аннары контроль кирәк. Хөкүмәт өлкәсендә генә түгел, Татарстан өлкәсендә генә түгел, әмма һәрберебезнең, һәрбер кешенең контроле булырга тиеш бу мәсьәләдә. Һәм көрәш булырга тиешме, Зөлфәт? Юк, тыйып кына булмый. Әгәр дә тыясың икән, менә кешегә әйтсин, менә сиңа бүген әйттеләр, әйбет. Бүгеннән син шәнешке белән ашама, ашарга тиеш түгел. Менә булды шәнешкене алып кой. Син шәнешке белән ашыйсың килә башы шул ук вакыт. Монда кирәк спорт өлкәсен үстерергә, монда яшьләрен тартырга кирәк. Бүген көндә Аллаһка шөкер безнең Татарстанда спорт белән шөгыльләнер өчен менә бик күп башка өлкәләр белән чагыштырганда күбрәк менә шуның белән бары тик шуның белән кызыксыну ятып, шуңа кызыксыну ятып, шуның белән җәлеп итеп кенә була. Тыйып нәрсәдер юк дип әйтеп спиртлы запрет кына түгел бит ул. Ул гына түгел. Спиртлы эчемлекләр куллануның да үз чамасы бар. Һәр кешегә дә сәламәтлек теләп, без сезнең белән сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.